Соңгы вакытта өлкәнең татар мәдәният үзәге халкыбызның югала башлаган яисә бөтенләй дә онытылган йолаларын кабат кайтару, аларны яшь буынга җиткерү буенча шактый саллы гына эшләр башкарып килә. Һәр төрле түгәрәк, стәлләр, татар авылларындагы клуб мөдирләре һәм китапханәчеләр белән бергәләп, остаханәләр, методик семинарлар уздыруда үз нәтиҗәләрен бирә. Шуның уңай нәтиҗәсе буларак авылларда йола бәйрәмнәре, фольклор кичәләре үткәрелә. Ә бүгенге Сөмбелә бәйрәме ул махсус балалар һәм аларның ата-аналары өчен әзерләнгән иде. Бу бәйрәмне белмим инде, яңа елда кенә кеткән кебек көтәләрдер. Чөнки шуны хәллек мин әйттем дә, шуны хәллек поделкалар ясарлар дип уйламадым мин. Ә булар тырышып, шундый төрле бит әле, берсенә берсе шамаган, берсенә берсе пары түгел. Тырышып ясадылар, тырышып хутландылар. Теләк белән йөриләр. Бу көнне мәдәният үзәгенең кече залы көзге ярминкә мәйданын хәтерләтте. Өстәлләрдә нинди генә җиләк җимеш һәм яшелчә юк. Монда гади бәрәңгедән алып, бу якларда сирәк була торган виноград тәлгәшләре дә, абрикос компоты да, маринатланган һәм тозланган гөмбәләргә чаклылар. Ә балалар үз куллары белән көзге табигатьне чагылдырган дистәләгән кул эшләрен дә алып килгән. Син нәрсә ясадың әнине? Колобок. Бу нәрсәсе? Руки. Классно, молодец. Ай-яй-яй, Сөмбеләме бу нәрсә? Бу Сөмбелә, наверное, сары чәчле, зәңгәр күзле, бу чыпчын Сөмбелә. Дамир, сөйләле нәрсә ясадың син? Кирпеләр урманда йөриләр, колобларны ташлалар, аларның аркасында жоллар, алмалар. Поделканың идеялары барсы да үзләреннән. Үзләре әтиәниләре тырышып йөриләр, чөнки алар үзләренең балаларының татарча сөйләтәселәре җырлатасы килә. Шуңа күрә аларны үзләре инде кызыксындыралар. Сәхнәдәге уен тамашаларда сабыйларның күпләп катнашуын да бәйрәмне оештыручыларның тагын бер отышлы ягы дип әйтергә кирәк. Алар җыр биюләрдә генә түгел, бәйрәм уеннарында һәр төрле бәйгеләрдә дә чыгыш ясады. Монда төп максат шәһәр балаларын татар телендә аралашуга тарту һәм табигатьтә үскән агачларның, яшелчәләрнең атамаларын истә калдыру. Вот что за дерево? Ёлка. Татарча шыр-ша. Это гусь. По-татарски как будет гусь? Хос, молодцы. Һәр төрле ярыш бәйгеләрдә балалар гына түгел, әби-бабайлар да, аларның ата-аналары да читтә калмады. Көзге уңыштан тәмле ризыклар пешердек. Хәзер аңа шул ризыкны карый һәм әйткән машинкасы нәрсәдән эшләнгән икән, дигәнме? Ни кызганыч, бүгенге вәзгыять Сөмбелә бәйрәменә килергә теләгән барлык балаларын да катнаштырырга мөмкинлек бирмәде. Шулай да аларның кул эшләре күргәзмәгә куелган иде. Ульян өлкәсеннән Рамис Тафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.